Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Kadirli din kardeşlerim, kadirli milletleşlerim. Bugün bizning ötetirgan temamız iqlab. Nersesin ol iqlab? Iqlab alıştırу deganni anglatam. Nerseni nersege almashtırabız. Hazır indi qarab ketik iqlabning formulaсын. Sakinli nundan soң hem tenvinlerden soň b harfi kelsa, bizning sakinli nunыбыз eylene mim harfine. Менә ничек итеп аны аңларга була? Без белә торган татар телендә менә шушы иqlab дигән иqlab күренеше бар. Мәсәлән, 11 дип санап киткәндә без ничә әйтәбез? 11. Biz 11 дип бөтенесендә җиренә җикереп ныны әйтеп битермибез. 11 дип менә шушы иqlab күренеше безнең телебездә кулланыла. Менә алдык бер сүзне әнбикхум. Менә без өйрәнә торган тема. Сәкенле нуннан соң килә b harfi. Менә шушы очракта без шипшиста итеп әнбикхум дип әйтеп укымыйбыз. Иреннәребезне әкрен генә куябыз да әмбикхум дип әйтәбез. Иреннәребезне әкрен генә өстенә берсен куябыз да, аны шушында иреннәрдә яшереп, борын аша тоткарлап, әз генә борын аша чыгарып, әз генә тоткарлап укыйбыз. Әмбикхум. Biz әйтирек әнбикхум, яисә әмбикхум. Менә әнбикхум да түгел, әмбикхум да түгел. Без аны әкрен генә куеп, менә шушы ирене бездә яшереп, борын аша чыгарып, һәм бераз гына тоткарлап укырга тиешбез. Әмбикхум. Хәзер тагын бер сүзне алып карыйк. Менә монда әнбурика. Biz үтә торган темабыз. Менә сәкенле нун һәм аның артыннан б хәрефе дамма белән килә. Шушы очракта без укыйбыз әмбурика. Менә шушылай итеп укырга дип без каян беләчәкбез? Менә монда н хәрефе өстендә сәкин урынына язачаклар кичкенә генә мим. Һәм менә монда сәкин урынына язачаклар кичкенә генә мим. Без шушы нун хәрефе өстендә кичкенә генә мим хәрефен күргәннән соң аңлаячакбыз, бу урында безгә иqlab кагыйдәсен кулланып укырга кирәк икәнен. Без иреннәребезне әкрен генә ябып, шунда иреннәребездә яшереп, борын аша чыгарып, тоткарлап укырга тиешбез. Хәзер инде ашык китапларыбызның ашык 58-нче битен. Әмбикхум. Әмбурика. Сәмиғум басирун. Бу сүзне тоқтада қарап кетик. Менә монда безнең ике сүз очрашты. Беренчесе сәмигун, икенчесе басирун. Менә безнең сәкин өстендәге икенче әйләндергән даммыбыз, ул бит инде сәкинле нун хәрефе. Тәнвиннәр алар сүз азагында килә торган сәкинле нун хәрефләре. Нун хәрефенә биткән сәмигуннан соң б хәрефенә башланган басирун килгән өчен без сәмигум басирун дип укыйбыз. Менә каян беләчәк без аны шулай итеп укырга кирәк икән. Безнең тәнвиннәребезнең әйләндергән даммасын алмаштырачаклар мим, кичкенә мим хәрефенә. Менә бу безнең аның урынына язачаклар мим хәрефе.
Хәзер без һәрвакыт шушындый кичкенә генә тәнвиннәрдә шушындый кичкенә генә мим хәрефе күргәч, укырга сәмиун дип түгел, сәмиун басирун дип, нун хәрефен мим хәрефенә алмаштырып, аны иреннәре бездә яшереп һәм бурын аша чыгарып, тоткарлап укырга тиешбез. Джазаән бима кану. Джазаән бима кану. Джазаән бима кану. Менә джазаән дигән сүздә анда тәнвин фатхага беткән. Икенче ны өлешен, тәнвиннең ны өлешен алмаштырганнар кичкенә мим хәрефенә. Без монда шушыны күрү белән аңлыйбыз инде. Монда безнең икләп кагыйдасын кулланып укырга кирәк икән дип. Джазаән бима кану. Кирамин бараратин. Кирамин бараратин. Кирамин бараратин. Кирамин. Менә монда кичкенә генә кираминдә кичкенә генә мим хәрефе анда күренеп тора. Без шуны күр белән аңлыйбыз. Монда икләп кагыйдасын кулланып укырга тиешбез. Кираминнең урынына н хәрефе урынына мим хәрефен иреннәребездә тотып, борын аша чыгарып һәм бераз гына тоткарлап укырга тиешбез. Кирамин бараратин. Кирамин бараратин. Кирамин бараратин. Коръәндә икләп кагыйдәсе белән укырга икән без каян беләчәкбез? Менә сәкенле нун хәрефе без өстендә безнең сәкенле язмаячаклар һәм аның урынына кичкенә генә мим хәрефен куячаклар. Менә сәкенле тәнвин кәсре урынына аска менә шундый кичкенә генә мим хәрефе куячаклар. Тәнвин фатха урынына кичкенә мим куячаклар. Һәм тәнвин дамма урынына да менә шушындый кичкенә мим хәрефе торачак. Без шушыны укыганда тагын бер мәртәбә кабатлап китәбез. Ничек итеп укырга тиешбез? Иреннәребезне әкрен генә куеп, м хәрефен шушы иреннәребездә тотып, борын аша чыгарып, бераз гына тоткарлап укырга тиешбез. Кирамин бараратин. Менә бүгенге дәресебез безнең ахырга якынлашты. Әгәр инде сез шушы материалны төшенеп аңлап калсагыз, сез бүгенге дәресне бик яхшы үзләштергән буласыз. Мин сезне үземнең киләсе дәресләремдә көтеп калам. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.